Исәмісіз эфирда жұмға күн яңалықлары студияда Роза Хабибуллина жайның соңғы күні нейді вақыларға бой болды алғаты бақарағыз. Ауыл халқы зиратқа 30 шақыр мұратып ерге мәжбүр. Туқай райыны Аулаш ауылы халқы темір yol кешуін ашуны сұрый. Шалылар шәһәр һәм республика көнен билгеләп үтте. Бәйрәм чараларында Гүзәл Габдуллина булды. Шылда бірінші тапқыр Урам киносы фестивалі өтті. Шәһәрдәшләр әлеге яңалықты ничек кабул итте? Фикерләрне Ләйсән Ханова тыңлады. Туқай райыны Аулаш ауылында ешеушілер темір юлның Бигіш Никашновка участығында кешуні яңадан ашуны сұрый. Әлігі участық аша 40 поезд харакет етті. Темір юл арқасында ауыл халқы зиратқа да, пой жерлеріне де утын пішен әзірлерге де йөри алмай. 17 ел узғаннан соң олар яңадан темір юл кешуі үшін күрешерге болған. Әлеге темір юл авылны 2 өлешкә бөлә, бер яктан икенче якка авыл хуҗалыгы транспортында автомобильләр дә үтә алмый. Авыл халкы утын печән әзерли алмый. Шуңа да шәхси хуҗалыкларда сыер асырамый башлаганнар. Авыл булгач бересез ничек торырга? Урма әзерләсәң дә кирәк, утынга менсәң дә кирәк. Авыл җанындагы перезне бетерергә тиеш түгел. Бересіз біз менә бу басуга біз чыга алмыйбыз. Авыл халкы якыннары җирләнгән зиратка да йөри алмый. Зират 2 чакрым ераклыкта урнашкан, әмма кеше күмәр өчен 30 чакрым урап баралар. Зират белән авыл арасы 2 километр була. 2 километр, представьте себе, непогоду, зимой тем более. Люди на санках эти. Чәнәшкә белән баралар. Чанага тартып, төшүп калганда гроб. Авылда бик кеше тоже күп түгел инде. Алаш авылы халкы темир юл вәкиле катнашында җыелыш уздырды. Кичүне темир юлларын эксплуатациялау кагыйдәләре буенча япканнар. Әлеге карар 17 ел элек республиканың транспорт министрлыгы комиссиясе катнашында кабул ителгән. Бүген юл һәлакәтен булдырмас өчен әлеге кичүне ачырга мөмкинлек юк дип аңлаттылар. Инфраструктура развивалась и изменились и скорости движения. До 100 км в час. А было 60. Авлаш авыл халкы төрле инстанцияларга хатлар язган, әмма әлегә кадәр беркемнең дә урынга килеп караганы булмаган. Бу юлы исә баш инженер килеп киткәч проблеманы төптән аңлагандыр дип өметләнә авыл халкы. Темир юл вәкиле белдерүенчә, мәсьәләне чишүнең вариантларын карарга мөмкинлек бар. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Білім бәйрәме оңайынан инде бүгіннән әтиәниләр мәктәп угышлары чәчәк бәйләме әзерли. Кибетләрдә төрлесе бар. Кулай бәйдән укытучыга да ошарлык булган бәйләмне ничек сайларга Мәрьям Файрушина сюжетында. Гөлфия Бектимирова чәчәк түгел, ә җиләк җимеш бәйләмнәре сата. Матур һәм тәмле бәйләмнәрне бүләк итәргә теләүчеләр шактый. Җиләк җимештән ясалган бәйләмнең бәясе 800 сумнан башлана. Барысы да аның күләменнән һәм кулланган җимешләрдән тора. Бу букетларны мен 1 сентябрьгә җыйдым. Әниләр сырыйлар инде букетлар фруктовый һәм суха фруктов. Фруктовый инде букетны ясыйм хәзергә булган букетлар, сезон букетлар, сезон фруктлары инде һәм чәчәкләр куям аларга. Һәрбер чәчәк отдельно вазада тора. Бу букетны вазыга су белән куярга кирәк түгел. Шин чәчәк бәйләменә килгәндә шәһәрдәшләр күбрәк гладиолус, хризантема һәм розалар ала. Сатучылар әйтүенчә, хатын-кыз укытучыларга кәрзиндәге чәчәкләрне теләп алалар. Иратларга исә бер хризантема я кызыл роза бүләк итәләр. Бер бәйләмнең бәясе кимендә 100-120 сум. Розаларны, хризантемаларны алалар, астралар бик матур, гладиолусларны алалар. 50 сумнан розалар, 50-60 сумлыклары бар, 70 сумлыклары бар. Үзебездә үстергән чәчәкләр, астралар менә 20-30 сумлыклары бар. Гладиолуслар 80-50. Белем бәйрәмендә Россиянең төрле шәһәрләрендә букеттан баш тартып акчаларны хәйриягә юнәлтүгә багышлап төрле акциялар уза. Класстан бер бәйләм бүләк итеп, калган акчаны авыру балаларга тапшырырга тәкъдим итәләр. Узган ел акциядә ил буенча 6000-нән артык сыйныф катнашкан, 500-дан артык гаилә кирәкле ярдәм алган. Мәрьям Файрушина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шоллыда бірінші тапқыр Урам киносы фестивалі өтті. Яр буе паркы мәйданы бір кешке зур кинотеатрға өрілді. Шәһәрдәшләр һәм қонақлар игътибарына бір ел дәвамында еш режиссерлар төшергән кыска метражлы фильмнар тәкъдим ителде. Иң яхшы картинаны да тамашачы үзе ачыклады. Орыннан хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжеты. Шәһәрдәшләрне һәм чаллы кунакларын фильмнар карый башлаганчы визит оркестры сәламләде. Урам киносы фестивале моны шәһәрләр фонды теләктәшлеге белән үткәрелде. Бәйрәмнең төп иганәчеләре Тателеком акционерлык җәмгыяте һәм Транспорт Европа компаниясы. Тателеком представляет 160 каналов ТВ, 44
в HD-качестве без приставки в пакете с интернетом за 399 рублей в месяц. Подробности по телефону в Челнах 515 333. Спонсор – транспортная европейская компания «Трансфер» на автобусах. В Казань 5 девятых единица. Довезем вас до столицы. Кино карау өчен күпләр алдан ук әзерләнеп килгән иде. Плед каверларын җыеп зур экран каршына утырдылар. Чаллы Урам киносы фестивале үткәрелгән 700-нче шәһәр. Оештыручылар әйтүенчә, сентябрь ахырына кадәр фестиваль Россиядагы 1000 шәһәрне йөреп чыгарга тиеш. Иң яхшы фильмны да тамашачы ачыклый. Кино картиналарны караганнан соң кешеләр фонарь яки телефон утлары ярдәмендә тавыш бирә. Мәйдан тирәсенә махсус датчиклар урнаштырылган. Алар ут дәрәҗәсен исәпли. Мы впервые в набережных Челнах. За моей спиной, не знаю, мне кажется, 1002 человек, которые смотрят наши 9 лучших короткометражек, которые мы собирали из более чем 700 заявок в течение года. Фестивальдә төрле жанрдагы фильмнар катнаша. Оештыручылар әйтүенчә, шулай да комедиялар күбрәк. Смотрю впервые, фестиваль нравится. Bu festival meni чынлап та ошады. Актерларның уеннары директә шәп һәм минемчә бу фестивальләрне үткәрүе таңда ишак булса әйбәт булыр. Фильмнарның барысын да карап бетергәч, тамашачылар телефон һәм фонарь утлары ярдәмендә иң ошаган картинаны ачыклады. Чалда иң күп тавышны Алексей Харитонов комедиясы җыйды. Эсенханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллылылар шәһәр һәм республика көнен бәйрәм итте. Матур гадәт буенча ел сайын 30 августта Чаллыда зурлап чәчәкләр фестивале уза. Быел аның темасы Семирамиданың асылмалы бакчалары дип аталды. Вертикаль яшелләндерүгә зур игътибар бирелде. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Оешмалар идарә итүче компаниялар фестивальгә әзерлекне күптәннән башлаган, композициялар өчен чәчәкләрне язынып утырткан, шәһәрдәшләр исә һәр мәйданчыкта да фотосурәткә төшеп калырга ашыга. Әйе, урамнар буйлап күп чәчәк композициялары, шулай ук без ГЭС районыннан килдек. Ул якта да бигрәк матур композициялы урыннар бар. Күңелле чәчкәләр, композициялар матур. Әлхәмдүлилләх, монда бик күп үзенең управляющий компанияларның эшләре тырышканнар, әлхәмдүлилләх. Бөтенесенең хезмәтләре күренә. Безнең дворлар өчен тырышалар бит инде аларга. Шәһәр көнендә иң яхшы яшелләндерүчеләрне билгеләделәр. Чәчәкләрдән иң зур композиция номинациясендә Чаллы строй ремонт оешмасы беренче урынны алды. Иң яхшы урам себерүче, иң яхшы сантехник, яшелләндерүчене билгеләделәр. Чәчәкләрдән ясалган композициялар 2 августка кадәр торачак. Всех челнинцев с праздником. Мира, процветания, благополучия, чтобы дом было все хорошо, чтобы все были здоровы. Республика көненә туры китереп Җиңү паркында Советлар Союзы геройлары аллеясын ачтылар. Биредә 11 каһарманның бюстын урнаштырдылар. Алар төрле вакытта Чаллыда яшәгән һәм эшләгән. Скульпторларның авторы Вадим Ихсанов, спонсоры Эшмәкәр Радик Равилов. Киләчәктә әлеге аллеяда күзәтү камералары урнаштырырга телиләр. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстанда сентябрь аномаль жылы булыр дип фаразлана. Бу турыда Казан федераль университетының метеорология, климатология һәм экология кафедрасы мөдире Юрий Переведенцев хасылтама белән РБК хәбәр итә. Температура нормадан 4 градуска югары күтәреләчәк һәм 18-20 градус жылы тәшкил итәчәк. Экспертлар әйтүенчә, 2018 ел дөнья күләм күзәтүләрнең 160 еллык тарихында иң жылы ел исеменә дәгъва итә. Шул ук вакытта сентябрьнең беренче атнасында урманнарда янгын чыгу куркынычы зур дип билгеләнә. Бу турыда Татарстан синоптиклары хәбәр итә. Бүгенге менә шулар, укучыларны, барлык ата-аналарны яңа уку елы белән котлыйм. Уңышлар сезгә, сау булыгыз. Биш тугызлы һәм берле. Башкалабыз Казанга комфортлы рейслар. Сезгә уңайлы булган тукталыштан алып китәбез. Һәр 10-нчы барып кайту бушлай. Күп каналлы бердәм телефон 5 тугызлы һәм берле.